Демәк, без татар эстрада музыкасы турында сөйләшәбез. Татар музыкасының әлеге өлеше әлегә музыка белгечләре тарафыннан тирәнтен өйрәнелмәгән дип ышандырып әйтеп була. Чөнки әлегә аерым бер фәнни китаплар, фәнни эшләр юк. Һәм ниндидер мәгълүматны үзек тотык хәлдә әдәби әсәрләрдә, фәнни китапларда, истәлекләр җыентыкларында эзләргә мәҗбүр эшне башлаган кеше. Барысын да бергә җыеп, эстрада музыкасының һәрбер чорын аерым Россия һәм дөнья күләм музыкасы белән чагыштырып өйрәнү зарур, әлбәттә. Бу эшкә мин алындым һәм дәвам итәргә ниятлим, чөнки минем өчен бу бик тә кызыклы һәм актуаль тема. Бүген исә сүз татар музыкасының кайчан һәм ничек барлыкка килүе, татар эстрада музыкасының барлыкка килүе, төп тарихи этаплар һәм кайбер мәшһүр җырчылар турында барачак. Әзерләнгәндә мин Махмуд Нимаджанов, Земфира Сайдашева, Георгий Кантор, Вадим Дулаталиев, Александр Макыгин, Идрис Газиев, Лилия Габдрафикова эзләнүләренә һәм татар сәнгать әһелләреннән шәхсән үзем алган әңгәмәләрдә җыйдым. Сүзлекләрдә төрле аңлатмалары бар. Эстрада дигән сүзнең барысында бергә кушып, җыеп, эстрада дигән сүзне без подмосток, ягъни аерым бер югарырак җиргә басып, тыңлаучылар алдында чыгыш ясау дип йөртәчәкбез. Эстрада сәнгате берничә өлештән тора: җыр бию, пародия, юмористик хикәяләр һәм башкалар. Без исә музыка, ягъни эстрада җырлары турында сөйләшәчәкбез. Бу теманың актуаль булуы һәрберебез өчен көн кебек ачык, чөнки бүгенге эстрадабызның сыйфаты бик күп сораулар тудыра. Залга мөрәҗәгать итәсем килә. Сез ничек билгеләр идегез бүгенге татар эстрадасын? Бер-ике фикер ишетәсем килә. Әлбәттә, бу бик тирән сорау. Ләкин сезнең фикерегез? Мәсәлән, хәзерге заман эстрада музыка сезгә якынмы, сез тыңлыйсызмы? Күпчелек нинди җырларны? Бәлки сез заманча җырларны түгел, ниндидер борынгы җырларны тыңларга яратасыз. Кемдер катгый рәвештә критикага сала эстрада музыкасын. Сезнең фикерегез нинди? Шуны гына беләсем килә. Менә сезгә мөрәҗәгать итәсем килә. Сезгә абый. Сез ничек? Әйе. Өлкәнрәк буындагы кешегә ничегрәк татар эстрада музыкасы? Büyük matematikte ben iş yapabilirler. Yaşlar var. Onlar zamançalar, zamanlar kalıncalar, и, честно говоря, классические музыки ярatan, эстрада наверное, фестиваль была вообще душа собранная, как мелодия, шума göre biraz fotoğraflar Çay estradanın Tatar estradısı bir gelen oluyor. Bir gelen oluyor. Әйе, алар сана бетерерлек түгел бүгенге көндә. Шулай. Рәхмәт бик зур фикерегез өчен. Менә әгәр дә һәрберегез хәзер үз фикерен әйтеп чыкса, ул төрле булачак. Һәм чыннан да хәзерге вакытта да һәрбер кешенең үзенең фикере, өлкәнрәк булдагы кешеләр яшьләрне сүгә.
сез әйтмешле халтуралар күп дип әйтә, бу чыннан да мондай күренешләр бар. Һәм иң кызыгы, менә нәкъ шундый тәнкыйтьләүләр 20нче гасыр башында да күп булган. Сезгә берничә бөек остазларыбызның сүзләрен җиткерәсем килә. Гаяз Исхакый: бүгенге көндә музыканың бар куәте рус такмакларын татарчалатып җырлауда. Бу 1914 ел. Гали Рәхим: безнең арада гаҗәеп матур борынгы халык җырларын көйләп йөрүчеләр юк. Халык яңа, мәгънәсез җырлар ярата. Аларны бер туктаусыз чыгарып тора, дип яза. Ә мәсәлән, Тукайыбыз булай дип яза: хәзерге граммофонга җырлау фәхишәләр вә әнвәге, ягъни төрле эшсез, ашсызлар кәсебе булды. Казанның Кәҗә Маһи, Подвал Фатыйма, Җиңгәши кызлары төрле шәһәрләрдә граммофонга җырлап, милләтнең сәмген, ягъни колакларын мәсхәрә итеп бетерделәр. Фахиш тавыш, фахиш рух, фахиш көй, фахиш мәгънә. Менә шулар безнең фәхшиятсез, пак мөселман төрләренә киреп утыралар, дип яза шагыйрь үзенең мәкаләсендә. Тукай үз заманасында бик популяр булган граммофон тәлинкәләренә язылган татар телендәге җырларны тыңладан катгый рәвештә баш тарта, аларны чүпкә саный. Әгәр дә без 20нче гасыр башында язылган менә бу граммофон язмаларына күз салсак, колак салсак, без чыннан да аларның сыйфатсызлыгына игътибар итәчәкбез. Күпчелек текст ягыннан. Мин сезгә тәкъдим итмәкче булам аудио. Бу җырны җырлаячак 20нче гасыр башында хайран популярлык казанган җырчы, үзешчән җырчы Хөсәен Юсупов. Бу җыр Хайрул Ниса дип атала. Менә бу элекке язмалар, алар интернетта бар. Аларны үзеңә йөкләп кенә булмый, чөнки алар авторлык хукуклары белән шикләнә. Ләкин менә интернетта турыдан-туры тыңлап була. Һәм мин сезгә хәзер куячакмын бу язманы. Иң кызыгы шунда, бу җырны Ират җырлый. Шулай бит, менә шулай теге хатын кыз тавышына охшатып җырлау модага кергән. Менә шундый хатын кыз тавышы белән җырлаучылар арасында Мирфәйзә Бабаҗанов та бар. Бәлки вакытыбыз калса, без тагын тыңларбыз, минем әле музыкаль материалым күп. Менә шундый арзанлы җырчыларны мыскыл итеп Тукай хәтта мондый юллар яза. Кызык. Тынычлыкны боза аның ачы тавышы. Килә аннан бер тыңласаң мәче тавышы, бер тыңласаң чинау килә, бер тыңласаң майланмаган арба тәгәрмәче тавышы. Бер дә жәлләмичә ничек матур итеп язган. Игътибарыгызга тагын бер язма тәкъдим итәм. Бу җырны Бай-бай дип исемләнгән җырны Мәрьям Искәндәрова, Мәрьям Бану Искәндәрова башкара.
ишеткәнегезчә, монда турыдан-туры рус фольклорының йогынтысы чагыла, шулай бит. Шулай ук теге көендә дә, җырлау манерасында да, ладында да, әгәр дә музыка белгечләре өйрәнсә бу мелодияларны, алар әлбәттә татар пентатоникасына нигезләнгән түгел. Һәм хор белән җырлау. Бу татар халык музыкасы өчен хас күренеш түгел. Әлеге һәм бик күп граммофон рус җырларының начар копиясе дип әйтеп була. Һәм минемчә бу табигый хәл. Ни өчен? Чөнки 20нче гасырның башларына хәтле мөселман диндәге татарлар арасында музыка ярдәмендә күңел ачу гомумән тыелып килә. 1905 елгы беренче революциядән соң барлык юнәлешләрдә, мәдәният дөньясында да зур үзгәрешләр башлана. Опера театры репертуарына керә башлый рус оперлары Руслан һәм Людмила, Князь Игорь, Кавказский пленник, Демон оперлары куела. Бу шәрык темасы, беренчеләрдән шәрык темасы куела опера театрында. Аннары театрда мөселман хатын-кызлары өчен аерым бер ложа булдырга хәтта ниятләр, мөселманнарны театрга китерер өчен. Кайбер операларның либреттосы, ягъни эчтәлекләре, хәтта татар теленә тәрҗемә ителә. Кыскасы, татар тамашачысы рус, Европа әдәбияты һәм музыкасы белән якыннан таныша һәм аның үзенчәлекләрен үзләштерә башлый. Модага рус сүзләрен катнаштырып сөйләшү керә. Кайбер язучылар, шагыйрьләр рус сүзләрен хәтта үз әсәрләренә кертә. Мәсәлән, Фатих Әмирхан. Әлбәттә без бу замана шаукымы бу безнең тормыш шулайрак. Уза без рус телендә укытабыз, рус телендә укыдык. Минем улым да рус мәктәбендә укый, ләкин татар телен онытмас өчен без кайбер кичләрне кулыбызга китап алып, үзебезнең классик язучыларыбызның әсәрләрен кычкырып та укыйбыз, тәрҗемәләрен дә, аңлашылмаган сүзләрен тәрҗемә итеп утырабыз. Һәм менә шулай Фатих Әмирханның китабын укып утырганда без тап булдык шундый күренешкә. Фатих ага текстка кертә турыдан-туры рус сүзләрен, бик еш куллана. Үзенең кадерле минутлар дигән әсәрендә. Ужин үткәч, Фатима һәм Маһирәнең сораулары белән Рәшид яңадан сөйләргә тотынды. Вакыйга, господа, соңгы елларның берсендә булды. Июльнең 3нче көндә мин аттестат зрелости имтиханнарның иң соңгысын тотып чыктым. Квартирама ничек кайтып җиткәнемне хәтерләмим. Һәм башка. Әдәбиятка килеп керә рус алымнары, аннары көнкүрешкә, һәрбер гаиләдә модага керә граммофоннар булдыру, модача киенү, хатын-кызлар яулыкларын сала, иратлар галстуклар, костюмнар киеп йөри. Һәм әлбәттә бик күп өлкәләргә бу рус алымнары килеп керә. Ләкин күпме сөксәк тә граммофон язмалары җырчылар өчен ул вакытта киң җәмәгатьчелеккә танылыр өчен иң туры юл була. Һәм шуңа күрә ул әле айрым бер кешегә генә түгел, акчалы, кемнең акчасы бар, шуңа татый. Шуңа күрә менә шул иреклек, мөмкинлекләр тугач, менә шундый сыйфатсыз музыкада туа башлый. Ләкин җырчыларның арасында төрлесе була билгеле. Узган гасырның башында формалашып килүче татар эстрадасы музыка тарихында Камил Мотыйгый айрым бер урын алып тора. Бу җырчының заманда хәтта бу җырчыны татар Шаляпины дип йөртәләр. Башкаларга охшатмыйча үз табигый түбән баритон тавышы белән җырлаганга күрәсең. Камил Мотыйгыйның репертуары төрле җырлардан туплана. Россия буйлап гастрольләрдә йөргән вакытта ул татар халык җырларын җырлап, милли мәдәниятне актив пропагандалый. Татар телендә беренче булып Гарәбстаннан килгән Ай былым җырын җырлый. Җырчының репертуарында шулай ук үзе иҗат иткән җырлар, мәсәлән, Кызлар хәле һәм әзер көйгә әзер шигырь кушып җырлаган җырлар зур урын ала. Мәсәлән, Мәгъшукәмә, Квазлюбленный дигән җыр. Бу җырым аерым игътибарга лаек. Ни өчен? Чөнки җырның көе Михаил Глинканың Руслан һәм Людмила операсыннан Персидский хорныкы, ә сүзләре Габдулла Тукайның Хур кызына дигән шигырьнеке.
Нәтиҗәдә яңа җыр. Бу һәм башка җырларны Камил Мутыгый кешеләр җыелган ял урыннарында, парклар, теплоходлар, рестораннарда җырлый. Әйдәгез, әлеге җырны тыңлап карыйк. Бу Мәшүкәмә җыры түгел, Сәлим бабай җыры, тыңлагыз әле. Текстка игътибар итегез. Туган телебезне танығансыздыр. Анда уйыннар, көлүләр, сикерүләр бар иде. Демәк, без әлеге җырны тыңлап, текстка игътибар итсәк, Сәлим бабай үзенең узган гомерен сагынып, менә шундый бер халәттә утыра, шулай бит. Бу җырны ишетеп, Габдулла Тукай үз шигырьләрен яза, бу җыр белән генә түгел, мондый хәл әллүки җыры белән дә менә шундый әзер көйләрнең, борынгы көйләрнең нигезенә яңа шигырь салып, Габдулла Тукай җырларга яңа тормыш бирә, аларны мәңгеләштерә. Габдулла Тукай кызык ки Камил Мутыгыйның җырлавын, гомумән тормышын өнә бетерми. Ни өчен? Чөнки Камил Мутыгый, әйткәнемчә, төрле ял урыннарында чыгыш ясый, рестораннарда, димәк, җырлауны кәсепкә салып, беренче планга акча эшләүне куя дип. Аны тәнкыйтьли Габдулла Тукай. Ләкин Камил Мутыгыйны без бик кадерләп, бик хөрмәтләп искә ала алабыз, чөнки ул татар эстрада музыкасына яңа алымнар керткән кеше. Ул үзенең җырларында үзенең актив гражданлык позициясын чагылдыра, чөнки ул җырларда ярлылар хәлен сөйли, татар хатын кызының хәлләрен сөйли, һәм менә шулай итеп бу тематиканы күтәрә, яклый. Бу кешенең тормыш һәм иҗат юлы тагын да тирәнрәк өйрәнелер дигән теләктә без алга таба дәвам итәбез. 20нче гасыр башында иҗат иткән, музыка тарихында эз калдырган тагын берничә шәхесне искә алыйк. Фәйзулла Туишев. Гафу итегез, мин мондый лекцияны беренче мәртәбә укыйм. Теге компьютерда да, сөйләргә дә, теге үзем генә булгач, шундый бер ниләр, паузалар килеп чыга. Менә хәзер менә бу презентацияны миңа ничек җибәрергә? Фәйзулла Туишев барыбызга да яхшы мәгълүм шәхес. Ул гармонда уйнауны үзлегеннән өйрәнә. Сәләте дахи, хәтерешә булганга, ул тиз арада төрле жанрдагы рус классик операларыннан өзекләр, романслар, төрле халык көйләрен, заманның популяр җырларын өйрәнә. Алар нигезендә попури төзи, импровизацион рәвештә уйный. Кыскасы, халык җыелган җирләрдә, парклар, ярминкәләрдә тыңлаучыларны шаккаттырып тиз арада дан казана. Мәскәү, Түбән Новгород, Бакуда, хәтта Кытай, Япония, Корея, Южная Америкага гастрольләр белән чыгып йөри. 1915 елда Санкт-Петербургта хәтта Федор Шаляпин белән чыгыш ясый. Бик күп татар зиялылары белән якыннан аралаша. Тукай, Фатих Амирхан, Галиаскар Камал белән аралаша. 1937 елда Татар дәүләт филармониясе ачылуга, филармониянең төп солистына әверелә һәм тиздән филармония каршында 15 кешедән торган гармунчылар ансамбле оештыра.
Шунысы кызык, 1939 елда Мәскәүдә узган халык музыка уен-коралларында уйнаучыларны бөтен союз бәйгесендә 2000 катнашучылар арасында Туишев 2нче урын ала. Ул гомере буе гармуннар җыеп, йодрык кына хәтлесеннән башлап иң зур концерт гармуннардан тупланган җыен хуҗасы була. Менә ул как раз күренеп тора экраннарда. Хәзерге вакытта Туишевның гармуннары республикабызның милли музеенда саклана. 1980 елдан башлап республикабызда Фәйзулла Туишев исемендәге гармунчылар бәйгесе уздырыла. Мин игътибарыгызга видео тәкъдим итәм. Әйе. Юк, бу борынгы бәетнең көе. Камил Матыгый көе түгел. Камил Матыгыйда менә теге шушы көйгә Сәлим бабай дигән кемдер иҗат итеп, үзе иҗат иткән текст түгел ул да Камил Матыгыйның. Ул менә шулай халык арасында җырланган, җырны алып җырлап кына йөргән кеше. Бу уникаль кадрлар. Бәлки сез миннән башка лекция көткәнсездер. Ләкин менә мин татар эстрадасы турында сөйләгез әле дигәч, аның башын өйрәнә башладым. Әлбәттә, ничек килеп чыкканы, кайсы елларда, нинди шәхесләр булган бу өлкәдә, ансыз мөмкин түгел. Чөнки менә әлеге эстраданы барыбыз да тыңлыйбыз, анализлый алабыз, интернетта информация күп, ә менә бу кешеләр бу чор турында информация бик әз. Һәм бу материалны әзерләгәндә мин шактый кыенлыклар кичердем. Әгәр дә сезнең колакка ниндидер менә яңа информация керсә, исегездә калса, мин бик тә бәхетле булыр идем. Текстны кыскартыбрак сөйлим, иң кызыкларын, иң кызыклы моментларын. Әгәр дә менә без 20нче гасыр башындагы Казанның хәләтен, кешеләрнең хәләтен күз алдына китереп карасак, бу шаулап, гөрләп торган бер Казан, музыкаль Казан. Ярминкәләрдә әйткәнемчә, паркларда, теплоходларда чыгып йөрү бик модада булган татар зыялылары арасында. Туктаусыз музыка яңгырый. Монда рус көйләре дә, чуаш, мари көйләре дә, рус операларыннан ниндидер үзекләр, попурлар, халык җырлары. Менә мондый без әйткән теге җиңел жанрдагы җырлар. Барысы да гөлгөрләп, шаулап, яңгырап тора. Һәм әлбәттә тәнкыйтьләүчеләр дә күп, Тукайыбыз да менә ничек кискен рәвештә язган, тәнкыйтьләгән бу күренешләрне. Ләкин шоу дәвам итә, артистлар чыгышларын ясый бирә һәм татар эстрада музыкасы алга таба формалаша. Һәм шундый бер кызык күренеш 20нче гасыр башында күренешкә тап булдым мин. Бу җырлар арасында, татар телендә җырлаучылар арасында рус җырларын татар текстлары белән дә җырлау киң тарала. Бу менә 20нче гасырның 20нче елларында күзәтелә һәм музыка белгечләре, мәсәлән, мәшһүр җырчы, композитор Солтан Габәши тарафыннан кискен рәвештә тәнкыйтьләнә. Бу ситуацияны
бу ситуация менә хәзерге вакытта да кабатлана дип әйтеп була. Чөнки интернетны ачсак, безгә дә нидер жанрда теләсәк тә, кайсы өлкәдә эзләнсәк тә, безгә информация күп, җырчылар күп. Киләчәктә бу ситуация ничегрәк барыр, үзгәреш җирләре, кайсы җирләрдән исеп бу ситуация үзгәрер икәнне әлегә әйтү кыен. Шунысы шатландыра, һәрберебезгә тыңлар өчен музыка бар. Сайлап ала алабыз. Теләсәк, радионы сүндереп тә куя алабыз. Радионда, телевидениеда. Иң мөһиме, үзебезнең гаиләдә сыйфатлы музыка тыңлау, әйбәт башкаручыларны тыңлау һәм теге киләчәк bunlarга җиткерү билгеле. Безне кызыксындырган 20нче гасыр башында татар эстрада музыкасының төп нигезе билгеләнә. Концерт программасы, концерт номеры, концерт төркеме, соңрак бригада дигән күренешләр туа. Шунысы мөһим. Гастрольләр оештырыла. Концертлар махсус биналарда уза. Залны тамашачы һәм башкаручыга аерып торган сәхнә барлыкка килә. Исем дигән төшенчә керә башлый. Халык арасында аеруча танылган исемле башкаручылар Гали Зайпин, Файзулла Туишев, Камил Мутыгый, Фаттах Латыпов була. Концертлар оештыру практикасы 1905 елда узган беренче революция шаукымнарыннан соң милли аңныгый һәм үсә башлауга барлыкка килә. Концертларны оештыручылар шәһәр зыялылары, татар интеллигенциясе була. Ягъни концертлар шәхси финансларга таяна. Концерт программаларында җыр, хор номерлары, инструменталь чыгышлар белән беррәттән театраль күренешләр, шигъри декламация, шәрык сурәтләре кертелә. Тамашачыларны концертларга китерер, чыгарып акча түләтер өчен чыгышлар гел төрләндереп торырга һәм оригиналь булырга тиеш, әлбәттә. Күргәнегезчә, бу ситуация хәзердә 20нче гасыр башында да нәкъ шундай ук. Узган гасырның 20-30 еллары халкыбыз тарихында радио барлыкка килү белән бәйле. Беренче турыдан-туры трансляция 1927 елның 7 ноябрендә оештырыла. Нәкъ менә шушы көнне татар телендәге беренче радиотрансляция, беренче татар радиоконцерты яңгырый. Концертта Гөлсем Сөләйманова, Асия Измайлова, Газиз Әлмөхәммәтов, Исмагыйль Хилалов катнаша. Радионың беренче әдәби редакторы Исмагыйль Усманов, беренче музыкаль редакторы Сәлих Сәйдәшев була. Радио турыдан-туры эфирдә эшли. Җырчылар туры эфирдә җырлый. Эш катлаулы һәм бик җаваплы, әлбәттә. Әгәр дә тапшыруны я җырны 1 минутка алданрак яки соңрак тәмамласаң, штраф каралган хәтта. Эфирда күпчелек халык җырлары яңгырый. 1934 елга хәтле авторлык әсәрләр, җыр тексты язу ихтыяҗы тумый. Соңыннан радио хезмәткәрләре, шагыйрьләр, композиторларга мөрәҗәгать итеп, теге яки бу темага махсус җырлар яздыралар. Заказ буенча яздырылган җырлар барлыкка килә. Беренче булып Мансур Музафаров урман кисүчеләр өчен беренче җыр яза. Аннары Фәйзиев, Виноградов һәм башка бик композиторлар бик актив эшләп китә. Филармония оешканчы радио җырчыларның барысында туплаучы бер үзәк булып хезмәт итә. Татар эстрадасы 1937 елда Дәүләт филармониясе оешып, айрым эстрада бүлеге барлыкка килгәч, киң колач җая. Филармонияга тәҗрибәле танылган музыкантлар Фәйзулла Туишев, Гали Җәмнеханов, сүз остасы Фәйзи Юсупов һәм шулай ук яшь артистлар килә. Әлбәттә, яшьләрне үстерү өстендә эш алып барыла, гастрольләр оештырыла, ләкин җырчылар җитми. Бу кытлык 1941 елның көзендә планлаштырылган Мәскәүдәге татар әдәбияты һәм сәнгать декадасына җибәрер өчен җырчылар сайлый башлагач ачыктан-ачык күренә. Нәкъ менә шушы 1941 елны Казанга Мәскәүдән 3 кабатланмас шәхес гармунчы Гани Вәлиев һәм җырчылар Җавахира Сәләхова белән Рәшид Вахапов килә. Бу тарихи вакыйга Татар дәүләт филармониясының һәм гомумән татар эстрадасының яңа этабын билгели.
1941 елның 22 июнендә сугыш башлану сәбәпле планлаштырылган декада үткәрелми. Эстрада артистлары һәм гомумән илдәге һәрбер кеше өчен коточкыч катлаулы тормыш башланы. Ләкин филармония үз эшен дәвам итә. Уйлап кына карыйк. Рәшит Вахапов бригадасы сугыш кырларында сугышның беренче 3 елында 771 концерт бирә. Рәшит Вахапов турында аерым сүз. Бу кешегә багышлап язылган истәлекләр, поэмалар, хәтта зур күләмле музыкаль әсәрләр бар. Ренат Харисның «Җырчы» исемле поэмасы, Илмир Низамовның Ренат Харис либретосына язылган «Умырзая» исемле музыкаль драмасы да тора. Рәшит Вахапов исемдәге дәрәҗәле халыкара фестиваль яши бирә. Бу исем татар халкының визит карточкасы дип әйтеп була. Рәшит Вахаповны бик күпләр беренче татар эстрада җырчысы дип атыйлар. Төзәтмәләр кертмичә булмый. Вахапов алда сөйләгәннәрдән чыгып татар эстрадасы күгендә беренче җырчы түгел. Ләкин Рәшит Вахаповны татар эстрада музыкасын профессиональ югарлыкка күтәргән беренче җырчы дип горурланып әйтеп була. Мәгълүм булганча, күп кенә җырчылар үз иҗади тормышларын опера сәнгате белән дә, эстрада сәнгате белән дә бәйли. Мәсәлән, Вахаповның замандашлары Зөләйха Хисмәтуллина, Фәхри Насретдинов, Усман Әлмиев, Галия Кайбицкая, алар барысы да татар опера сәнгатенең чишмә башында торган шәхесләр. Ләкин бу җырчылар татар, башкорт халык җырларында, совет эстрада җырларында бик яратып башкара. Рәшит Вахаповның иҗади тормышы башкача уза. Ул фәкать җыр, эстрада җыры, филармония тормышы, концерт тормышы белән генә бәйле. Бу мәшһүр җырчы тормышта гаҗәп иманлы, юмарт, ярдәмчел кеше турында бик теләп һәм бик узак итеп сөйләшеп була әлбәттә. Шунысын ассызыклыйк. Вахаповның иң зур казанышы, безнең өчен иң кадерлесе татар халык җырын эстрада сәхнәсенә чыгаруы. Халык җырының төп урынын, алыштыргысыз урынын билгеләп, теркәп куя. Рәшит Вахапов эстрадага дуэт белән, ягъни ике кеше бергә җырлауны кертеп җибәрә. Бусы да кызыклы. Бик озак вакыт аның тормышында да, сәхнәдә дә икенче яртысы, икенче тавышы Җавахирә Сәләхова була. Рәшит аганың сәхнә образына тукталмыйча булмый. Ул гаҗәп гүзәл, сөйкемле кеше иде. Фотоларына күз салсаң, искитмәле. Тамашачыларның аеруча хатын-кызларның бу җырчыга гашыйк булып, хыялланып йөрүләре бик яхшы аңлашыла. Өстәвенә ул үзен сәхнәдә һәрчак иркен итеп, ачык итеп тота. Рәшит Вахаповның халык арасында ничаклы популяр булуы сүз белән генә аңлатып булмый. СССРның һәрбер төбәгендә, һәрбер концерты аның зур аншлаглар белән уза. Әйдәгез, Рәшит аганың тавышын тыңлыйк.
Киләчәктә Рәшит Ваһаповның иҗади кыйбласының дәвамчылары да табыла. Сүз, әлбәттә, Илһам абыйыбыз Шакиров турында бара. Илһам Шакиров Рәшит Ваһапов тавышын радиодан тыңлап үсә. Аны үзенең укытучысы, остазы дип саный. Яраткан җырчысы тавышыннан борынгы татар халык җырларын өйрәнә. Яшүсмер чакта күрше авылда узган концертларында була. Ваһаповны үз күзләре белән беренче мәртәбә күрә, үз колаклары белән тавышын ишетә. Мондый югарлыкка күтәрелү өчен профессиональ белем алырга кирәк икәнне чамалый. Башта Казан музыка училищесына, аннары Казан дәүләт консерваториясендә белем ала. Училищеда укыганда ук Илһам Шакиров радиода җырлый башлый. Һәм шунда радиода яңадан Рәшит Ваһаповны очрата. Алар дуслашып китәләр. Илһам аның өенә кунакка килеп йөри, кайбер җырларның ноталарын күчереп ала, Ваһапов белән фикер алыша, тәҗрибә туплый. Консерваторияны тәмамлауга, опера өлкәсендә эшләп китәргә мөмкинлеге булса да, Илһам Шакиров турыдан-туры Татар дәүләт филармониясына барып эшкә урнаша. Һәм бар гомерен татар эстрада җырына яраткан филармониясына багышлый. Сүземне бүлеп бер кызыклы хәл сөйлим әле. Илһам абый беренче мәртәбә Казан музыка училищесының ишекләрен ачып кергәндә, беркемне белми, авыл егете һәм Фасил Әхмәтовны очрата. Киләчәктә Фасил ага Илһам абыйның тышкы кыяфәтен булайрак сурәтли. Минем алдымда озын буйлы, ябык гәүдәле, телогрейка кигән, аягында кирзовый сапоги кигән бер егет пәйда булды. Ул бик уялчан булганга күрә, мин аны җитәкләп алып киттем, аудиторияларны күрсәттем. Аудиторияларның берсендә без җырлап карарга уйладык. Мин баянда уйнадым, Илһам Шакиров җырлап җибәрде. Әлбәттә, Илһам Шакиров үзенең данлыклы кара урманын сузып җибәрә. Һәм бу җырны җырлый башлауга барлык аудиторияләрдән, коридорлардан студентлар, укытучылар җыелышып, Илһам абыйның тавышын сокланып, тыңлыйлар һәм тагын җырлавын үтенәләр. Филармониягә килүгә Илһам Шакировны филармониядә инде берничә ел эшләп килүче җырчы Әлфия Авзалова белән бер төркемгә кушып, сәхнәдә яшьләр исемле концерт программасы төзиләр. Бу бригада Татарстан, Россия һәм Урта Азияның барлык шәһәр авылларында концертлар куя. Яр җырчыларны һәр төбәктә яратып каршы алалар. Әлфия Авзалова Илһам Шакиров белән башкаларга караганда озаграк эшли. Иҗатчы буларак нәкъ менә аның белән бергә тәҗрибә туплый. Әлфия апаның мәгълүм булганча махсус музыкаль белеме юк иде. Илһам абый вакытта инде консерваторияны тәмамлаган тәҗрибәле музыкант һәм алар менә шулай теге бердәм булып, бер-берсенә булышып, Илһам абый нидер вокаль күнегүләр күрсәтеп биреп, Әлфия апага аны шулай үстереп җибәрә. 3 ел бергә эшләгәннән соң Авзалов һәм Шакиров айрым концерт бригадасы җыеп, һәр кайсы үз иҗади юллары белән китә. Илһам Шакиров белән Әлфия Авзалова гомер буе татар халык җырларына тугры булып калалар. Ләкин нәкъ менә бу җырчылар хәзерге заман электрон музыкасының нигезен сала. Татар эстрада музыкасы тарихында беренче булып кулларында микрофон тотып, яңа микрофонлы чор ачып җибәрәләр. Татар эстрада музыкасы тарихында беренче инструменталь ансамбль Әлфия Авзалова исеме белән бәйле. Казан утлар ансамбле. Сәхнәдә татар эстрадасында элек кулланылмаган музыка уен-кораллары барлыкка килә. Электрогитара, саксофон, контрабас, синтезатор, барабаннар. 20-нче гасырның 60-нчы елларында сәхнәдә аңарчы күренмәгән, ишетелмәгән заманча биоритмнары, электрон такта тавышы халык тарафыннан баштан һич кабул ителми. Халык җырлары, гармун тавышына күнеккән өлкән буын тыңлаучылары концерт вакытында музыканы туктатыр өчен хәтта ник кишеләк төбен кагасыз дип тә кычкыралар.
bir кызыклы хәл сөйлим тагын. Илһам Шакировның бер концертында музыкантларның аппаратуралары янып чыга. Илһам абый кич буе микрофонсыз гына баянга кушылып җырларга мәҗбүр була. Халык борчылган дисезме? Сөенгән генә әлбәттә. Хөрмәтле Илһам туган, сезнең көчәйткечегез януына бик шатбыз. Чөнки шуның аркасында саф, табигый тавышыгызны ишетү бәхетенә ирештек. Сезнең көчле тавышыгызга микрофон кирәге юк. Шушы матур, моңлы тавышыгыз белән шатлык бирүегез өчен мең рәхмәт, дип язылган була концерттан соң җырчыга тапшырылган бер хатта. Әлбәттә, Илһам абый уникаль шәхес. Ул җырчыда, композиторда, музыка белгечедә, зирәк акыллы җитәкче, киңәшчедә. Татар дәүләт филармониясендә 60 елга якын эшләү дәверендә Илһам абый аның алыштыргысыз сәнгать җитәкчесе иде. Илһам абый бөек Тукайыбызның мирасын саклап, киләчәк буыннарга җиткерер өчен үзе исән чакта аның сүзләренә язылган җырларны җырлап, радио, видео тасмаларга яздырып калдырган кеше. Әйдәгез, ул тасмаларның берсен карап узыйк. Шулай бар. Илһам абый Тукайыбызның олуг мирасын саклап килүче шәхес. Аның бит радиодан яңгыраган Габдулла Тукай шигырьләренә менә шулай теге җырланып киткән җырларның тарихы язылган тасмалар бар. Аннары аның халык җырларына багышланган махсус тапшырулары бар, радио фонында сакланып килә. Аннары ул халык җырларын гомумән җыеп, барлап йөрүче кеше иде. Һәрбер яңа өйгә, яңа авылга килеп керсә, теге авылдагы картлар янына килеп, җырлатып, яңа көйләрне нотага төшереп алучы кеше. Һәм менә аларны безгә киләчәк буынга калдырган кеше. Алда сүрәтләнгән, алда без сөйләгән яңа электрон аһәңнәр хакында сүзне дәвам итеп шуны әйтергә мөмкин. Ике олуг җырчы Илһам Шакиров белән Әлфия Афзалова халык фикерен һәрчак хөрмәт итәләр. Тамашачы зәвыгын нечкә тыймлап, үзләренең концерт программаларына баянга кушылып җырлана торган борынгы халык җырларын заманча җырлар белән катнаштырып төзи. Бу да бик мөһим нәрсә. Тамашачыны хөрмәт итеп, аның зәвыгын аңлап, бу электрон аһәңнәрне әкрен-әкрен ашыкмыйча кертеп җибәрүләре менә шундый аларның зирәк акылларына таянып эшләүдән гыйбарәт. Нәтиҗәдә заманча электрон аһәңнәр әкрен-әкрен халык күңеленә керә бара, аеруча яшь буын тыңлаучысының хуплавын таба. Хәзер мин сезнең игътибарыгызга тагын бер видео язма тәкъдим итәм.
Хәзер тагын бер видео язма тәкъдим итәм гармунчыга дигән. Әлфия апаның гадәттәгечә янып торган тышкы кыяфәтенә күз салып. Әлфия апаның татар эстрада музыкасы тарихына керткән өлеше гаять зур, әлбәттә. Яңа алымнары, яңа кануннары Әлфия апаның ул теге сәхнә образы. Ул сәхнәдә беренче булып Европа кануннары буенча мода буенча тегелгән күлмәкләр киеп чыга, хәтта декольте тибында беренче күлмәкләр, менә Әлфия апа залы белән бәйле, аның образы белән бәйле, чәчләрен заманча тарый башлый һәм сәхнәдә үзен бик иркен тота. Тамашачылар белән әңгәмә кора, серләшә. Әлфия апаның концертында булган кешеләр әле дә хәтерлидер. Әлфия апа үзләренең җырлары арасында халык белән сөйләшеп ала иде. Һәр вакыт бер серен дә яшермичә бүген нәрсә булганын, узганнарын сөйләп китә иде һәм шул ягы белән безгә бик кадерле иде. Шулай бит, шуңа күрә ул бик якын, бик сагынабыз Әлфия апабызны без. Әйдәгез Әлфия апаның бер аудио язмасын тыңлыйк.
җырны Әлфия Авзалованың иҗатының иң югары ноктасы дип бәялый. Бу җырның ки авторы Фаттах Латыпов. Без аны 20 гасыр башында җырлап килгән җырчылар арасында атаган иде, хәтерлисезме? Һәм нәкъ менә Фаттах Латыповны җырлавын Габдулла Тукай уңай бәяли, аны халыкчан, матур дип тасвирлый. Һәм нәкъ менә Фаттах Латыповның тавышын граммофон язмаларына язылып калмавына бик нык борчыла. Кыскасы, Фаттах Латыпов Габдулла Тукай өчен югары дәрәҗәдәге җырлаучы, кеше, җырчы иде. Әлегә мин эзләп карадым мәгълүмат, Фаттах Латыповның язмаларын эзләп карадым, ләкин әлегә тапмадым. Киләчәктә алабырса, бәлки бу эшемне җиренә җиткереп тап булгач, мин сезнең белән уртаклашырмын, чөнки бу бик тә кызыклы. Мәсьәлә бу бик кызыклы һәм уникаль язмалар булыр иде. Һәм ул шундый кызыклы чирак сөйләде. Илһам абый еш кына яңа җырларын Әлфия апага биргән икән. Концерт вакытларында, гастрольләрдә җырлап йөрсен өчен, әгәр дә җыр халык күңеленә ята икән, ошый икән, янәсе үзе дә җырлый. Үзе җырларга планаштырыр дип, менә шундый сәяхәткә җырны чыгарып җибәрә торган була. Һәм без искә алдык Идел буе каеннары дигән җырны. Миндә Әлфия апа җырлавында да бар бу җыр, һәм Илһам абый җырлавында, башкаруында. Кызык булыр ди чагыштырып карау, сезгә кызыкмы? Идегез, тыңлап карыйк. Бу җырны баштан Әлфия апа җырлап йөргән. Илһам абый Шакиров музыкасы, Әхмәт Ерикәй шигыре. Әлфия апа. Yeah.
Хәзер Илһам абый. Бу Идел, данлыклы Идел ансамбле. Әлбәттә, охшашлык та бар. Һәм теге үзенчәлекләре дә бар. Һәрбер башкаруның шулай бит. Бу башкару манерасы да, аранжировкада да, әлбәттә. Бу турыда инде Рәдиф әфәнде сөйләр безгә инструменталь ансамбльләр турында, аларның үзенчәлекләре турында. Сүземне йомгаклап, хәзер безгә кирәк видео. Куймыйбыз пока. Безнең халкыбыз җырлавы вә көйләвендә, минемчә, үзенә бер төрле хосусият бар кеби. Бу сүзләре белән Тукай татар халкының көйләвенең үзенә генә хас моңа барлыгы турында әйтә. Нәрсә ул моң? Бу сорауга Әлфия апа җавап бирә. İlham Şakir filan pek көп ağırlıklarını koyduk. Ağırlıklar koyup kılan işlerken şu şıkkında kadar disetleri. Başımda şuna, üstte yok, başka yok. Bu kadar küresin, sapsalkın, tecrübenin mikrokurlar, suçtan sapaldan, hazırda kurlar var. Bir yılda bitmeden tutabiler. Hazırda mesele beklesin ki şuna karamastan, Allah'a karamastan demeyimizin turlarıydı. Ben onu böyle şayan oldum. Kışlarda kırdırıya tıraştım. Uzun bir yılda benim cinesiyiz kışı şayanı var. Ben hazırımız altı kışışlıyız. Allah'ım ben elini olduğumu sağlayın. Dragiylara bu terörlüklerden kalmasını bile indiler. O kalmasını unutamıyorum. Şeklene ezberler dışarıya, rüyalar kırdıra başladım. Şayanlıktan şayaran mı? Ne bakayım? Koyduğuna da şayaran, şartlıkta da şayaran. Әлфия апаның бу сүзләре кызыклы. Җәлил җырлап үләчәкмен дип әйтә иде, мин җырлап һәм көлеп китәчәкмен дип язган Әлфия апа үзенең китабында. Чыннан да Әлфия апаның сүзләре белән килешмичә булмый. Татар эстрада музыкасы тарихында иң хөрмәтле мәшһүр җырчыларыбызның авырмыш тормышларын күз алсаң, алар моң чишмәләре. Кайсысын гына алмай, я ятим, я әтиләре, уйлап чыгарылган халык дошманы, һәм башка. Электә булган, хәзерге вакытта да җырчыларның моңлары да бар, моңсызлары да бар. Кайсы гына чырына алма. Менә без 20-нче гасыр башындагы эстрада музыкасы турында сөйләштек. Шул бер җырчыны яратучылар да бар, күрә алмаучылар да шактый. Димәк, һәрбер җырчының үз кыйбласы. Аны тыңларгамы, тыңламаскамы, бу һәрбер кешенең әлбәттә шәхси эше. Иң кадерле мирас, иң зур байлыгыбыз, моңыбызны югалтмас өчен, халкыбызның борынгыдан килгән җырларын онытмаска кирәк. Онытмас өчен үз гаиләләребездә иң яхшы сыйфатта ешрак тыңлатырга кирәк. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сорауларыгыз булса, мөрәҗәгать итегез.
Француз бар, ул француз артистлар. Француз артистлар. Чөнки ул әйберләрне французлар чыгарган. Бездә чыгарылмаган. Чит илдәге бу тавыш язылу компанияләренең вәкилләре монда килеп яздырган, яисә безнең җырчылар мәркәзләргә китеп яздырган бу язмаларны. Шуңа сакланып калган. Большая проблема бар. Менә безнең Казан шәһәре бөтен дөнья татарларның мәркәзе. Безнең бәйрәмнәр вакытында, паркларда, автобусларда татар музыкасын бик мәсәле. Шул кадәр мәсәле. Менә бу проблема ничектәнсә, шәһәргә булмаган, бу конкретка хотя бы яртысы булады. Bunu paylaşalım burada bitirir. Benim yazılarım da var indi. Ministerstvo'da bir gün olmuşum var. Bizim yanında Valent magazininde Tatar müzikası yangır başladı. Nasıl başkalarında başkalarında başladı. Mesela cevap veririm Valent'te da bu Tatar tarafları bulduran kişi Rusya getirdi. Birisi var. Bunun da böyle zor burada bitirir. Erkeğin işleri. İlişkilerimiz var. Anekdot Tatar eski listede мероприятий var. Anda radyoda açıklayla vurmayı sonra muzikal İbrahim Tatar. Yani Türk turist alarak Tatarca bunlara ilgilenenler Tatar kültürü sınıfları. Рәхмәт бу фикерегез өчен. Бу сорау булмады, бу бер киңәш булды һәм бу киңәшне мин тулысынча кабул итәм. Бу турыда үзем дә уйланам һәм безнең мәсәлән Казан Ильяс Әүхәдиев исемендә Казан музыка көллияте бүлкәдә эшли. Безнең чыгып урамнарда да, паркларда да концертлар куйганыбыз бар. Ул безнең программаларга да кертелгән, ләкин бу бер оешманың гына эше түгел. Монда бөтен музыкантлар берләшеп, ничектер концерт программалар менә бу музыкаль тормышны кузгатып җибәрергә тиеш. Менә мин сезгә сөйләгән идем бит 20-нче гасыр башында. Кызыгып та куясың, чыннан да. Техплоходта йөзеп китсәләр, Фаттах Латыповлар, мәсәлән, шул ук Камил Мытыгылар, шул ук танылган скрипкачылар уйнап тора. Гөл шаугөл тора. Музыкаль тормышы Казанның ул вакытта. Кызык булыр иде, әйбәт булыр иде. Һәм без шуның белән дә бәхетле бүгенге көндә. Безнең әйбәт әйттем инде ул фикеремне, без сайлап ала алабыз. Тыңлыйсы музыкабызны. Безнең бик матур радиоларыбыз бар. Хәзер ретро җырларны яңгырата торган радиолар бар. Һәм шуны да әйтә алам, минем улым 16 яшьтә, ул рэп музыкасын бик ярата. Европа музыкасын, Америка музыкасын тыңлый. Безнең татар эстрада музыкасына да бу юнәлеш бар. Хәтта мин берничә группаны атай алам. Кызыклы музыкасы миндә. Тыңлыйм кайчакта ул музыканы. Һәм аның плейлистында контактта плейлистлар бар бит инде. Мин гаҗәпләндем һәм сөендем Илһам Шакировның җырын күреп. Чыгарсыңмы каршы алырга дигән җырын. Һәм Мөслим Магомаевның җырларын күреп. Димәк, бу безнең яшь буын тыңлаучылары кызыксынучан. Димәк, без аларны юнәлтеп җибәрә алабыз. Бу безнең үзебездән тора. Гаиләдәге мөхиттән, үзебезнең тырышлыктан тора дип уйлыйм мин. Кемнәндер өмет итеп булмый, үзебездән тора. Әйе. Sizin ve Hazreti Tatar estrada җырчылары кайсын сез тыңларга яратасыз? Nasıl иде? Беләсезме, мин монда барганда юлда уйлаган идем, мондый сорау туачак дип. Һәм ул вакытта да хәзер дә мин бу сорауга җавап бирә алмыйм, гафу итегез. Чөнки кемнедер аерып әйтә алмыйм. Мәсәлән, Илһам абыйның иҗатын өйрәнгәндә мин күптән түгел бу зур фәнни эш эшләдем, яздым. Илһам абый иҗаты турында, Әлфия апа Авзалова иҗаты турында мин елый-елый тыңладым бу җырларны. Хәзерге вакытта минем плейлистта аның җырлары, Әлфия апаның җырлары бар. Мин Тахир абый Якуповның җырларын яратам. Мин яратам Бафира апа Гыйзатуллиның җырларын. Һәм алар яңгырый, менә безнең йортыбыз янәшәсендә парк бар. Чаңгы белән чыкканда мин тыңлыйм ул җырларны, алар менә шул радиодан яңгырап тора. Ул бик тә шатландыра. Ну менә соңгы тыңлаган җырым минем
теге эстрада җырчыларының җыры Филүс Кахировның Зәңгәр күлмәк дигән. Нык яратам, клибы да нык матур. Һәм гомумән Филүс ул менә шул Рашид абый Вахаповларның, Илһам абый Шакировның менә бу традицияләрен саклап килүче җырчы. Ул үзенең концерт бригадасына нәкъ менә үзе кебек профессионалларны туплый. Алар минем укучыларым. Айгөл Гердисламова, Илгиз Мөхетдинов, менә алар элеккечә эшли. Элек ничек эшләгәннәр? Менә алар шушы безнең өчен иң кадерле традицияләрне саклап баралар. Рәхмәт аларга һәм киләчәктә шулай теге заманча җырларны элекке җырлар белән, халык җырлары белән аралаштырып, сыйфатлы рәвештә җырларсыннар иде, эшләсеннәр иде. Әйдәгез, тәмамлыйк. Баба тавышы. Әйе. Мында да мен күрәм тавышын. Бар. Мында юк. Экран үстендә төшә. Бу Әйе. Жиләйе. Джукибокс ты говорил, джукбокс. Yok, jukebox. Jukebox bakılay. Что уж. А başka burada? Мин андый Казан группалар арасында андайлар Алар Мәскәүдә яшиләр беренчедән. Алар берсе дә урыс. Белмәсәгез. Анда беренче җырчы Иванов исемле фамилиясе. Просто әниләре, по-моему, ул актриса, уларны өйрәткән сөйләшергә. Брасын. Анда сизләр бит, сынласагыз, там камбураны дип җырлый ул. Ул акцент кына ул шуңа күрә. Начар? Ну вот, без үзебезнең телебезне чиста килеш сакларга тиеш тырышык. Мин әйтеп уздым сезгә, гел русча булгач, тел шулай бер көйләнеп китә дә рус теленнән, нары татарчага күчү авыррак. Шуңа күрә сыйфатлы текстлар укыйк, тыңлыйк һәм кулланыйк. Бу бик четерекле мәсьәлә. Гомумән, әгәр дә берәр кеше татар халкының борынгы матур җырларын гармун тартып, сузып җибәрсә урамда, аңа беркем бер сүз әйтмәячәк. Иманым Камил. Бәлки активистлар юктыр, әйе. Бәлки без белеп бетермибездер. Хәзер бик күп оешмалар, кичкенә генә клублар, пенсионерлар җыелышып халык җырларын җырлыйлар. Безнең профессиональ композиторлар тарафыннан иҗат ителгән җырларны алып җырлыйлар. Андый нәрсәләр бар. Менә нидер бер барысында бер концерт программасына туплап күрсәтү юк. Әйдәгез, берләшик. Юк, хәзер без кузгалды бу өлкәдә, шуңа күрә татар халык җыры яшәячәк, моңы да үзебез исән чакта моңыбызда мәңге саекмас. Җырлыйсы килмәде дибезне. Антылар булмас, дияр. Фирүсез яшәрсез. Ярый, игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуга кадәр.